перевод, транслейт. Мощно иттіріп соғыштым. Скорый помощь, қан, Тоқта. Что-то сіздің действияларыңызды шамадым. Кім мен жырларға ойламайды реймді? Руслан Керамудин. Так, екінші сұрау. Менде мында полиция жоқ. Мына интуиция. Хей, барығызға да сәлем. Келді кетті шоуның яңа қонағы Эльмира Нағимова. Татар эдасы. Татар эдасы, сәлем. Әлі бұлай қаршалғанлары жоқ. Сеңа қорым тәміне сен Эда Йылдыз. Татар эдасы. Татар Эда Йылдызы сен. Эльмира Нағимова. Татар Эда Йылдызы. 16 yaşından зур сәхнәдә. Сіңлісіне хезмәт хақы төлейм. 2 балла әнисем. Нишек хәлләрең, нишек синең иртән өтті бүгін? Хәлләр Аллаға шүкір әйбәт. Иртән турлар ауыррақ болды, но сезгә дигәндә аяк идәндә килеп җиттем. Шундый шәп иттереп каршы алдыгыз, шундый хуш исле кофелар белән Алланың мең рәхмәте яусын. Бик зур рәхмәт. Синең инде турың башланды, бит инде ул бара, хәзер гөрләп концертлар куясыз. Алга табан инде планнар бар һәм нинди концертлар булачак. Бу көннәрдә менә хәзер Казанга әзерләнәм. Ульяновск, Пенза зур шәһәрләр көтелә. Аннары инде бераз перерыв була һәм октябрьдагы барлык тамашачыларымны, Татарстан тамашачыларын Азнакай, Актаныш, Минзәле, Менделевск үземнең ягым барыгызны да чакырып калам октябрь аендагы концертларыма. Татарстан буенча гына йөриячәк булсалай берсе. Мин дә төгәл киләчәкмен синең концертларыңа. Мотор җырларыңны җырлап, бергә рәхәтләнеп, шатланып калам. Әйе, концертта буларбыз. Шуны сорамакчы идем әле. Менә син яшисең хәзер Яршайлыда, име? Синең Казанга күчәсем килә дип әйткәнең бар иде инде. Кайчан күчәсең? Әйдәгез тизрәк безгә килегез. Менә бик күп иттереп концертларны эшлисе барай башта. Чөнки ай хәзер менә шун мәгънәсендә әйткәндә, фатирларын бәйләрен карадым да, бераз мәйтем, тагын бераз эшләргә кирәк дип, аннары күчәм алай берс. Без күчәргә әзер уенга? Уйнайбыз. Мен сиңа кагыйдәләрен сөйләм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Ярар, кызык. Башлайбыз, беренче сорауга күчәбез. Биограф сайты буенча синең кичкенә вакытта кем булып эшлисең килгән икән? Синең җавап вариантларың бар. Милиционер, табиб, җырчы. Мин моны беләм. Син моны беләсең. Әйе. Кем буласың килгән икән синең? Бер. Хәзер инде полиция дип әйтәләр бит инде. Полиция хезмәткәре буларга хыялланган идем. Ни өчен полиция хезмәткәре? Характерым шундый менә. Көчле характер. Сугыша торган. Шаяра мин. Аның шундый характеры менә мин яратам. Урысча әйтмәсә справедливость. Гаделлекне. Әйе, менә гаделлекне. Гадел бит ул тегене гадел бит ул простой түгелме? Юк, гадел кеше справедливый кеше. Справедливый. Гади кеше простой кеше. Гади. Менә бит татар теленнән өйрәнәбез әкренләп. Шуңа күрә бәләкәй чактан спортка гашык идем. Хәзерге көнгә дә менә теге спорт белән шөгыльләнәм. Ул минем инде теге хобби, яраткан икенче хоббим, шөгылем. Карате белән шөгыльләнәм. Мин җырларга уйламыйдыр инде. Мин ничектер балалар бакчасында җырлаталар иде. Мин аңламыйдым, нишләп шул хәтле кул чабалар. Нәрсәсе барса инде акырып җырлыйм бугайны нәрсәдер. Аннары конкурсларга җибәрә башлый. Миңа ул вообще ошамый иде. Минем һаман үз теләгең белән бармый иде. Әйе, мине җибәрәләр, теге бөтен җыр аннары мәктәптә җибәрә башлады. Тегендә, монда. Шуңа күрә ул минем теге икенче кебек кенә бара иде җыр, беренче урында спорт иде. Ну, соңнан үсә барган сайын, в общем, мин углубленно карате белән шөгыльләнә башлагач, мине тренер соревнованиега җибәрде. Һәм мин анда бик кенә мощный иттереп сугыштым.
Сугыштым шул очракка хәтле кызның борынын сындырдым. Ялгыш анда тияргә ярамый бит, ялгыш шулай килеп чыкты. Шуннан соң мин аны күргәч, аның җылаганнарыннан да скорая помощь, кан. Мин әйтәм, юк, мин лучше җырлыйм, юк, нинди монда полиция, юк, рәхмәт, сау бул. Шуннан белән җырчы булырга. Менә резко менә шулай переключилась. Хәтта кызлар армиясына китәргә хотела. Прямо белештем, кызлар армиясына служить итәргә. Чук. Ужас. Менә ярый бармагыз мәле. Син миңа милиционер дип әйттең. Без дөрес җавапны карыйбыз. Дөрес инде, әлбәттә дөрес. Geograph.ru сайтында синең турында милиционер буласым килә дип язган. Без синең белән киләсе сорауга күчәбез. Дөреслеклек хәяки гамәле без инде синең белән әйтмибез, чөнки дөрес җавап алдык. Киләсе сорау менә инде. Сора Роза клибы ахырында син баткан кояш юнәлешендә китеп барасың. Клип биткәнче ничә адым ясап өлгерәсең? Алла. 15, 7. Так. Хәзер мин менә Синең подсказкаларың да бар әле, шуны тыңлатма. Миңа калса 10. 10 адым дип уйлыйсың, әйме? Күп бардым бит мин анда. Төгәл шулай дип уйлыйсың, күп бар. Хәзер искә төшерәм ничек барганым. 10 бардыр. Чөнки шуннан да күп бардым. 15-кә хәтлек түгелдер инде, 10 бардыр. 10 дип уйлыйсың, әйме? Аллага тапшырдык. 10 булсын, Ярый. Һәм дөрес җавап? Дөрес җавап тадам. 5 адым ясап өлгерәсең син. Мин сиңа хәзер видео күрсәтәм. Сездә бит короткий видео гына, точно. Бу клипта бит точно. 2. 3. Алла. 4. Һәм биткәнче 5-нчесен атлап өлгерәсең. Кызык. Менә шулай. Шуңа күрә килде китте генә сораулар түгел, доказательстволары бар. Димәк, нәрсә була инде хәмим? Менә хәзер. Син бит инде дөрес җавап бирмәдең, әйме? Безнең хәзер дөреслеклек яки гамәл сөйләсәң. Кайсын сөйләсең килә? Әйдә башта шул дөреслеклек булсын. Дөреслеклек килми. Синең командаңда ничә кеше эшли? Аларга хезмәт хакы түләргә аена ничә сум кирәк? Минем командада хәзер әйтәм. Менә үземдә әле берәр көн утырып санарга кирәк. Күпме расходтан. Әле шун мәгънәсендә санатта караганым юк. Приблизительно гына әйтәм, бу сезонда бер концерттан минем расход. Минем командада 12 кеше. 12 кеше эшли. Алар санына кемнәр керә икән? 4 биюче әйдә саныйга. 4 биюче, 2 баянчы, бер җырчы, подпевка, бэк-вокал. Так. Хәзер помощница, администратор, организатор һәм свет, звук, экран. 12 кеше. 12 кеше чыкты. Менә шуларга, шул кешеләргә хезмәт хакы түләргә ничә? Так, хәзер әйтәм. Хәзер 12 кеше. Диапазонны әйтә аласың. 75 мең бер концерттан китә. Ул коллективка гына. Арендалар саналмый, процентлар саналмый, кассалар саналмый, каян бөтенсен алып калалар, тагын ещё аерым. Менә минем коллективка гына 75 меңгә якын сум акча китә бер концерттан. Аннары соң инде бөтенесен биреп бетергәчтән үзеңә әзрәк. Әле анда монда китә, үзеңә калганы кала инде. Калганы кала инде. Ничә кала, шул кала. Шуңа канәгать. Аллага. Шуңа канәгать. Главный калсын. Күпме кала? Күпме кала? Менә ансы квартира бәйләрен белдек инде. Юк, анда бит әле районнан тора, ничә урыннан тора, мәсәлән. Менә район концертын дип алсак, анда бер 300-400 урын булса, калырга мөмкин, аншлаг булса. Аншлаг җыя башладың бит инде. Районнарда Бик рәхәт, сине карап торып, шуның кадәр рәхәт. Юк, Аллага шөкер. Мин зур шәһәрләрне эшләп Аллага шөкер. Аншлаг бар әле, районнар бик алай нишләптер нитмиләр. Килмиләр. Районнар килегез. Зур шәһәр Казанны 3 көн куябыз, Шалуны 3 көн куябыз, Аллага шөкер. Уфаны 2-3 көн куябыз. Нишләптер шулай. Казан дип алсак, командага түләдек, арендаларга түләдек, барысына биреп бетердек. Казаннымы? Казанда икенче расход.
Казанда екен шырасыз. Әйе, шакыр, анда башка сумма. Анда инде 75 миң түгел. Анда бит экраннарда башка, звукта башка, анда. Шакыр район деп алыйк. Аншлаг булса бер шын мәгънәсендә бер 50 миң калырга может. Вот. Үзең шулай калса, шөкер. Шөкер, әйе, шуңа. Азур концертларда инде андый сумма түгел. Ярый, без ышанып калабыз квартираны аларга. Алла берсә, акча җыеп, рәхәтләнеп Казанга күчәргә насыйп булса. Амин, амин. Дөрестлек яңгырады, җавапны алдык. Инде киләсе сорауга күчәбез, дуслар. Синең социаль җилтәреңдә балаларың белән ничә фото бар? Без барысын да санадык. Алла, анда бит. Синең җавап вариантларың 416, 304, 192 яки 110. Шу хәтлек санап утырдыгызмы? Санап утырдык. 1,5 фотографиядан. Әйе. Алла. Сез бик серьезный кешеләр. Әлбәттә, серьезный. Килде китте шоу эшләмибез бит. Әйе. Исеме генә шундый. Ну, мин бер карасам бик еш куймыйм балаларымны. Шонкалар бик күп тә булырга. Миңа калса ул 110дыр. 110 дип уйлыйсың, әйме? Әйе. Чөнки күп куймыйм мин. Күбрәк үземне куям. Әйе, димәк син прям яжмать түгел инде, әйме? Үзе Юк, алай дигән итергә ярамый. Күп куйырга да ярамый, чөнки күз тиян. Әйе. Күрми калсыннар. Менә 1 сентябрь туган көн һәм туган көн тагын бер тапкыр. Яңа ел. Шитте. Шакыр 110 дип уйлыйм. 110 дип уйлыйбыз. Җавапны алдык һәм бер җавап. Алла! 192 фотография бар. Киләсе фото 193 булачак, значит. Әйе. Бу синең соры роза клибына кадәр фотографиялар. Монда әле 1 сентябрь кермәде, башка вакыйгалар кермәде. Әйе, булар барысы да 192. Нәрсә сөйлибез? Действие. Действие сөйлибез, гамәл сөйлибез, димәкме? Без гамәл сөйләдек, гамәлне мин сиңа әйтеп китәм. Син телефоныңнан үзең сөйләячәксең фотографияларны. Син аларны шайтырып скроллить итәчәксең, инглизчә әйткәндә, һәм мин сиңа тукта дип әйтәчәкмен. Һәм без шул фотографияны сөйләп, Талган фотография. Әйе, сториска куячакбыз. Ярар. Ярыймы? Эшләп карыйбызмы? Алла тапшырдык. Әйдәгез киттек. Безгә кирәк Надеюсь, телефон. нормальный фото чыгар. Студию. Әйе, телефон в студию. Удалять тергелгердеңме? Эльмира администратордан сұрай. Так, фотога керәм. Тукта. Мә камил чыкты. Камил чыкты. Супер. Әйе, 193 фотография булачак. Әйе, иде моны куябыз. Хәзер димәк, мен тиз генә кереп сториска куярга кирәкме? Сториска куябыз фотографияны. Бик кызыклы передача да мин. Әйе. Әлдә ярый бу фото ләкте диям. Шәп. Соңра күрерсез. Отметка Шайн ТВ Әйе, дибем. Шайн ТВ. Так, загрузка. Сізні вообще серьезно это все. Не думала, можно будет договориться. Гамәл, бар гамәл инде. Белә шулай. Кірді. Әнә уже. Сториска китте. Без дәвам итәбез. Әле бу сорау бик ничек дип әйтим, специаль сорау. Бу әлеге сорауга безгә җавапны синең сеңлекәшең җибәрде. Шуңа күрә без әзрәк кенә синең турында күбрәк белдек дип әйтсәк тә була. Сеңлекәшкә эләгә куйдык. Әй, артыгын сөйләсә. Гөлназ, гафу, апаңның эләксә, без гаепле түгел. Синең фотоңда ничә украшение бар? Бик авыр сорау. Күп. 39, 52, 32 яки 45. Мен бит Нәрсәдә юк. Подсказкаң да бар. Әйдә подсказка икесен алып атыйк. Әйдәгез икесен алып атыйк. Без алып атабыз. Икенче вариантны һәм өченче вариантны. Кала 39 яки 45. Мен уже икенче вариантка подумала була. Менә юк шу. Уже не. Фатирында гына дип. Фатирда. Әйтәбез, әйе. Сеңлекәшен әйтте, конечно, әле машинада да бар дип. Нинди җавап бирде икән синең сеңлекәшең безгә? 39, 45.
39. 39 деп алғайда. 39 деп ойлайсың. Түгел шулай деп ойлайсың. Ну, сонаған юқ үшін. Сонаған юқ. Міне өзің көп яратасың ма киерге? Ну, көп минималар, алар мен онда целый коробка. Біз көрдік ол коробканы. 39 деп алайық. 39. Дұрыс жауап? 45 по-любому. 45? Айтам бит. Дұрыслік дейді, дұрыслік. Дұрыслік. Что-то сіздің действияларға ұқсамады мен. Дұрыслік. Ооо. Әлегі дұрыслік сұрауы сен ғада қызу болырға мүмкін әйгем. Шоу-бизда сенің ең яратмаған артистің кім? Кім білән ішләмәс едің? Ішләмәс едім? Әйгем. Ең яратмаған артист. Марат Еролин түгіл деп ойлапсың бе? Аны деп айтсам ярай ма? Бір кімді ашанмайшақ бұл сіздеріңе. Ол мен өпкелемейшек. Қолғаннар өпкелейшектері бейді. Дұрыслік керек бізге. Ең яратмаған артист. Кім білән ішләмәс едің? Кім білән ішләмәс едім? Әйдәгіз. Жауап берем. Руслан Керамудинов. Эх, Руслан, менә не эшләдең син? Әйт әле шуны. Кем белән эшләмәс иде? Очевидно. Очевидно бит инде. Очевидно бит. Ансы дөрес. Логично. Ну, аны да яратмыйсың инде, әйме? Ну, бөтен әйбер туры килә. Туры килә, дөрес. Шуңа күрә. Ул бит артист, шуңа күрә. Артист. Біз сенің жауабыңны алабыз, һәм тагын бер сорау үземнән генә. Кем белән эшләп карыйсың килә? Бик теләп дуэт яздырырым Гүзәл Уразова белән. Без аның белән теләк бар иде инде яздырырга. Ничектер шулай калды инде ул, менә булай. Ну, киләчәктә бәлки. Киләсе сорауга күчәбез. Жаным клибында. Так. Син бик матур шәрек кызы костюмында бийсең, әйме? Әлеге образда синең бармакларыңда ничә йөзек бар? Менә монда Эльвираның помощницасы тора. Монда ух. Нәрсә дип уйлыйбыз? 10, 8, 7, 6. Синең подсказкаларың бар. Менә хәзер монда мин дөрес җавап бирергә тиешмен, чөнки Менә буларында гына булды бит инде. Монда 6 уже точно бар, 6-7. 7 яки 8. Җавапны нәрсә дип сөйләбез? Яра 8 дип саныйк. 8 дип саныйк. Әйе. Ярый. Һәм дөрес җавап? 8! Ура! Менә шулай, әзрәк кенә нервничать итеп алдык. Һәм без күчәбез киләсе сорауга. Яндырма клибында син Гөлназ дустыңа юл тотасың. Әйе. Парковкадан чыгып киткәндә, аңа барып җитәр алдыннан ничә сәгать кала, ничә сәгать, минут кала. Синең җавап вариантларың 1 сәгать 4 минут, 1 сәгать 10 минут, 1 сәгать түгел, яки 1 сәгать һәм 1 минут. Навигаторда. Навигаторда, әйе. Корадым, дип уйлыйсым. Ләкин клипта ул прям менә зур итеп, зур кадр таша. Монда инде хәзер менә булай гына әйтсә инде. Дан нинди подсказкаларым бар минем? Подкасткалар бит, әле син шылтырата аласың. Мин помощницага шылтырата аламмы сезгә? Мин хәзер аңа сораганча хәтлек әйдә үзем тегене. Интуициягә гына. Әйдә. Нишләптер 1 сәгатьтә 4 минут кебек. Ләкин без подсказка сорыйбыз. Әйтә аласыңмы? Ничә? 1 сәгать 1 минут. Әйтәм бит менә. Икесенә карам, яки булса, яки 1 сәгатьтә 1 минут. Аллага шөкер, һәм җавап? Дөрес. Дөрес! Ура! Менә 2 вариантны сайлаган, менә интуиция бар. Интуиция бар. Бар, әйе. Клиплар турында сүз чыккачыннан шундый соравым бар. Үз клипларыңны яңадан карыйсыңмы? Күп карыйсыңмы? Шын мәгънәсендә мин YouTube-ка гына кирип карыйм, ничә просмотр җыйган микән дип. Шуның өчен генә, булай теге яңадан карамыйм инде кирип. Без инде дөрес җавап алдык, гамәлдә, дөреслекдә әйтмибез. Дуслар, без күчәбез киләсе сорауга. Сөембикә манарасы биеклегенә
Нише Эльмира Нағимова Суя. О, мында тоже Сенің логика. вариантларың 37-де 8, 35-те 6, 19-да 6, 47-де 2. Мында енді шулай ук айдагыз былай иттирип кана. Методом тыка. Методом тыка. Қойсына тыка тетеді. Эде 35-те 6 болсын. 35-те 6 болсын деп Әйе. ойлайсың. Төгәл шулай деп ойлайсың. Мында мен хам дұрыс. Вот дұрыс. Мына интуиция неше? Эльмира Нағимованың интуициясы ташып тұра. Сіз мен там бір тігі дұрыслыкты сұрарсыз деп. Әйде біріні сұрайық. Сен еттің өзіңнің шахси тұрмышың инде хәзер рәхәт, мен бәхетле деп тә әйткәнең бар дейме? Біз барыбыз да сенің үшін бик шат, ләкин мен шунда сорау сорыйсыбыз килә. Сорамагыз. Кім екен деп біз инде уйладык, сен әйтмисең дип. Менә шундый гына 5 сорауым бар сиңа. 5 прямо? Әйе, аның турында ул. Яме? Берсе кызыклы сорау дип әйтик. Исеме андый-мондай мыга башладым, аратка бетме. Так, икенче сорау? Сразу күчәбез, икенче сорау. Әлегә кеше кайсы өлкәдә эшли? Так, атан. Бишәү бит алар бөтенсен. Бишәү. Монысында да әйтмисең менә? Юк инде. Китте кеше түгел. Бик шәп, бик рәхәт. Ярый, аның чәч күз төсләре нинди? Синекенә охшаганмы, әзрәк блондинистыракмы? Юк, минем противоположностям. Менә дуслар, үзегез уйлап бетерегез инде, нинди кешегә охшаган икән, Ул синнән озынракмы? Биразга. Чуть-чуть, биразга, аңлашылды. Ул Казаннанмы, әллә Яршылладанмы? Аннан да түгел, моннан да түгел. Ого! Мишер может ул. Белмим. Дуслар, интрига кала безнең шоуда. Ярый, бик зур рәхмәт сиңа. Дуслар, безнең сорауларыбыз бетте, дөрестлек тә әйттек, гамәл дә кылдык. Инде хәзер бүләк вакыты килеп җитте. Без сиңа менә шундый бик уютный кәнәфи бүләк итәсебез килә. Шын мәгънәсендә бик ошады. Чөнки бу беренче шундый тапшыру, менә байтып утырдым. Нервничать итеп тә алдым, чөнки кызык. Инде аннары уже интуицияны әйтәм, давай, подключайся, дөрес җавапны. Шуннан да бик ошады, бик рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Киләсе очрашуларга да шулай матур итеп җыелышып очрашырга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Без сине әлбәттә чакырачакбыз тагын. Бүген безгә Эльмира Нәгыймова килеп китте. В общем, килдем, киттем, килеп киттем.